Ханымнар һәм әфәнделәр, кызлар һәм малайлар. Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы башлана. Исәнмесез? Исәнмесез? Бик шат күңелле, елмаючан кызлар белән бүген уеныбызны башлыйбыз. Инзилә һәм Зәлия булыр аларның исемнәре. Үзләре турында якыннанрак таныштырыр өчен сүзне үзләренә бирик. Зәлия, синнән башлыйм. Миңа 13 яшь, мин 2-нче татар гимназиясендә укыйм. Татар теле, әдәбият фәннәрен яратам. Киләчәктә актриса буласым килә. Ни өчен бу хәлне сайларга булдың? Минемчә, ул кызык һәм төрле образларга кереп була. Мәктәптә нинди фәннәр яратасың? Әдәбият һәм татар телен. Ярый, синең белән таныштык. Көндәшең Инзилә белән таныш. Исәнмесез? Минем исемем Инзилә, миңа 15 яшь. Мин 149-нчы лицейда укыйм һәм мин химия, биология фәннәрен яратам һәм киләчәктә ала бирсә табиб булырга җыенам. Бу һөнәрне сайладым, чөнки кешеләргә ярдәм итәсем килә. Менә бит инде чиста күңелле икән безнең Инзилә. Кызлар, уенга сез әзерме? Әзер. Алайса, әйдәгез озакка сузмыйбыз, үзебезнең уеныбызны башлыйбыз. Беренче тур. Уеныбыз бүген бик кызык булыр дип ышанып калам. Беренче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Беренче турда барлыгы сезгә 3 сорау яңгырый, җавап вариантлары бирелгән. Һәр сорауга җавапны сез үзегез бәялисез. 0-дан алып 10-га кадәр сайлау мөмкинлеге була. Әгәр дә инде җавап варианты сезнең җавап вариантыгыз дөрес икән, бал сезнең исәбегезгә була. Юк икән, бал гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Әгәр дә сез әзер булсагыз, беренче сорауны укыйм. Безнең эрага кадәр 6-нчы гасырда 7 калкулык өстендә нинди шәһәр барлыкка килә? Бу сорауга беренче булып Инзилә син җавап бирерсең. Ничә бал белән бәялисең? 9 бал белән бәялим. Шактый югары бал куйды Инзилә. Курыкмыйсыңмы? Юк. Ярый. Зәлия, син ничә бал куясың? 10. Зәлия максималь балны куя. Ярый, хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм сезгә. Димәк, безнең эрага кадәр 6-нчы гасырда 7 калкулык өстендә нинди шәһәр барлыкка килә дип яңгырый соравыбыз. Җавап вариантлары: Мисыр, Рим, Канна, Македония, Торрент, Зама. Зәлия, син җавап бирергә әзерме? Минемчә, ул шәһәр Рим булган. Рим шәһәре дип уйлый безнең Зәлия. Инзилә, син килешәсеңме? Әйе, килешәм. Минемчә дә ул шәһәр Рим булган. Чыннан да безнең эрага кадәр 6-нчы гасырда 7 калкулык өстендә Рим шәһәре барлыкка килгән. Бу соравыбызның тарих фәненнән дә бик дөрес җавап бирдегез. Ә менә хәзер география өлкәсеннән булыр бу соравыбыз. География белән дуслыгыгыз ничек? Җитәрлек. Ярый, тикшерербез. Икенче сорауны яңгыратам. Беренче тау токымнарының составы яки үзлекләре үзгәрү нәтиҗәсендә барлыкка килгән тау токымнары ничек атала? Шулай дип яңгырый соравыбыз. Инзилә, бу юлы син беренче булып җавап бирәчәксең. Ничә бал куясың? 8 бал куям. 8 балны кабул иттек. Зәлия, син? Мин дә 8. Яхшы. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Магматик тау токымнары, вакланган тау токымнары, органик тау токымнары, химик тау токымнары, метаморфик тау токымнары, утырма тау токымнары. Минемчә, бу метаморфик тау токымнары. Җавабыңны кабул иттем, Инзилә. Зәлия, син ничек уйлыйсың? Мин дә Инзилә белән килешәм. Бу метаморфик тау токымнары. Димәк, ниндидер үзгәрешләр кичергән тау токымнары, метаморфик тау токымнары дип уйлыйсыз сез. Һәм бу чыннан да шулай. Дөрес җавап бирдегез, кызлар. Афәрин, дәвам итәбез. Фән, техника һәм башка өлкәләргә караган бер мәгънәгә ия булган сүзләр ничек атала? Соравыбыз шулай яңгырый. Зәлия, син ничә бал белән бәялисең? 5 бал. 5 балны куя безнең Зәлия. Инзилә, син? 6 бал. 6 бал. Фән, техника һәм башка өлкәләргә караган бер генә мәгънәгә ия булган сүзләр ничек атала? Терминнар, диалекталь сүзләр,
Гылым халык сүзләре, әдәби тел сүзләре, һөнәрчелек сүзләре, фразеологизмнар. Бу сүзләр терминнар дип уйлыйм. Терминнар була дип әйтәбез Зәлия. Дөресме, юкмы, хәзер белербез. Инзилә, син ничек уйлыйсың? Мин дә терминнар дип уйлыйм. Димәк, сезнеңчә терминнар фән һәм техника һәм башка өлкәләргә караган бер мәгънәгә ия булган сүзләрне белдерә. Бу чынлап та шулай. Дөрес җавап бирдегез. Беренче турыбыз безнең шулай ахырына якынлашты. Сезнең фикерләрегезне ишетәсем килә. Безгә кыенрак булды, әмма тырыштык. Мин үз башымда икелес көндә нәрсә эшләгәнемне төсим. Алай бер кайда язарга яратмыйм, тик үзем уйламыйча, үземнең хиссем буенча гына. Һәм бу көнне мин нәрсә эшләп бетерергә тиешмен, һәм берне дә иртәгә калдырырга тырышмыйм. Калган эшкә карыйм. Әйе. Ярый, шуны дигез белән безнең Инзилә яшәй икән, Зәлия, әсин. Мин дә нәкъ шулай ук. Тәртип төзүегез белән аңладык. Без сезне хәзер әйдәгез биремгә күчик. Бүгенге биремебез булай яңгырый зурлыкларны кими бару тәртибендә тизергә кирәк булачак сезгә. Бу сорауга беренче булып Инзилә син җавап бирерсең. Ничә балл куясың? 9 балл куям. Бик югары баллны куйды Инзилә. Зәлия, әсин. 8. Зәлия бераз гына кимрәк куйды. Ярый, хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. 2 километр 30 метр, 4 дюйм, миль, 3 аршын, 10 сантиметр, 728 метр. Демәк, иң беренче сезгә иң зурлыкны куярга кирәк булачак. Һәм кими бары тәртибендә куеп чыгарга кирәк инде. Инзилә җавап бирергә әзерме? Әйе. 2 километр 30 метр, Дәвам итәбез. 728 метр, Дәвам итәбез. 3 аршын, миль, 3 аршын, 10 сантиметр һәм 4 дюйм. Җавабын кабул иттем. Хәзер Зәлиянең җавабын тыңлыйбыз. 2 километр 30 метр, миль, метр, аршын. Аршын түгел, менә бик мөһим аның ничә аршын булуын әйтергә. 3 аршын, 10 сантиметр һәм 4 дюйм. Хәзер мин сезгә дөрес җавап вариантын тәкъдим итәм. Иң зуры безнең чынлап та 2 километр 30 метр. Аннары миль китә. 3нче урында 728 метр. 4нче урында 3 аршын. 5тә безнең 10 сантиметр ва һәм иң кечкенәсе 4 дюйм. Кызганыч, Инзилә, син бераз ялгыштың. Һәм без сине 9 балл алырга мәҗбүр булабыз. Ярый. Кәефсезләнергә урын юк. 2 тур әле безнең алда, шуңа күрә әле барысы да үзгәрергә мөмкин. Уеныбыз кызганнан-кыза бара, инде ялгыз җаваплар да килә башлады. Хәзер без сезнең белән 3нче турыбызны башлыйбыз. 3нче турыбыз нәкъ беренче тур. Шулай ук 3 сорау яңгырый. Һәр сорауның үз җавап вариантлары бирелгән. Ләкин бу юлы без сезнең белән артык дөрес булмаган җавап вариантын сайлыйбыз. Игътибарлы булыгыз. Шулай ук балларны үзегезгә үзегез куясыз. 0дан алып 10га кадәр. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Беренче сорауны укыйм. Орлыкларын җил ярдәмендә таратучы агачлар. Бу сорауга беренче булып Зәлия син җавап бирерсең, ничә балл куясың? 8 балл куям. Кабул иттем, Инзилә. Мин дә шулай 8 балл куям. Яхшы. Хәзер җавап вариантларын мин сезгә тәкъдим итәм. Тал, усак, миләш, каен, өрәңге, топыл. Зәлия, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Минемчә ул миләш агачы. Миләш агачы орлыкларын җил ярдәмендә таратмый син. Җавабыңны кабул иттем, Инзилә, әсин. Минемчә бу шулай ук миләш буладыр. Ярый. Орлыкларын җил ярдәмендә таратучы агачлар исемлеген укып үтәм.
Тал усак кайын рәңге тупыл. Миләш агачы чынлап та безнең орлыкларын җир ярдәмендә таратмый. Нәкъ шушы вариант сайларга кирәк иде, дәвам итәбез. Янар таулар, ягъни вулканнар. Бу сорауга беренче булып Инзилә син җавап бирәсең, ничә балл куясың? 7 балл куям. Зәлия син? Мин дә 7. Кабул иттем. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Везувий, Унсан, Лаки, Тамбора, Гурон, Каракатау. Минемчә, бу Лаки. Лаки дип уйлыйсың син. Җавабыңны кабул иттем. Зәлия син? Минемчә, ул Унсан. Унсан ди безнең Зәлия. Ләкин дөреслектә Гурон Янартау түгел. Ә башкалары барысы да Янартаулар. Икегездән дә 7 баллны алабыз. Менә сиңа мә. Уен бигрәк тә кызып китте әле. Бәлки киләсе сорау сезгә балларны күбрәк алырга мөмкинлек бирер. Әйдәгез әле 3нче сорауны укыйбыз. Татарстандагы күлләр дип атала бу сораубыз. Зәлия, син ничә балл белән бәялисең? 10. Менә чынлап та куып җитәм дип Зәлия. Мин 9 балл куям. Инзилә чаңла 9-ны куя. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Зәңгәр күл, Ак күл, Кара күл, Кабан күле, Аккош күле, Тарлаш күле. Татарстандагы күлләр артык җавап вариантын сайлыйбыз. Җавап биргәнсезме, Зәлия? Әйе. Тыңлыйбыз сине. Минемчә, ул Ак күл. Ак күл Татарстанда юк дисең. Әйе. Җавабыңны кабул иттем. Инзилә? Минемчә, бу шулай ук Ак күлдер. Ак күл, шулай ук Ак күлдер дип. Инзилә дә чынлап та Ак күл дигән күл Татарстаныбызда юк. Менә шундый нәтиҗә белән без 3 турга йомгак ясыйбыз. 4нче тур исә һәрберегез белән аерым уйнала торган турыбыз. Шуңа күрә кемнең белемле, кемнең иң кызыксынучан икәнен нәкъ менә бу турда беләчәкбез. Актриса булырга хыялланам, образларга кергә яратам дип әйтте безгә Зәлия үзе белән танышканда. Һәм бүген исә ул акыл батыл катнашучысы. Һәм минем сорауларыма җавап бирә. Зәлия, сораулар авыр булдымы бүген? Әйе. Әз генә дип әйтеп була. Ярый, син үзе яхшы уйнадың. Әлбәттә, бераз маялгышлар булды, ләкин бу зыянлы түгел. Хәзер мин сиңа 10 сорау яңгыратачакмын. Бу юлы инде җавап вариантлары бирелми. Үзең уйлап табырга кирәк булачак. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл булачак. Барлыгы 10 сорау. Син әзерме? Әйе. Әйдә киттек. Игътибар белән тыңла. Салкын сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Сыйфат. Дөрес. Бер атнада ничә көн? 7. Дөрес. Бүредән качучы мультфильм герое. Куян. Дөрес, куян кача. 6-ны 7-гә тапкырлагач ничә була? 42. Дөрес. Янцзы елгасы кайсы материкта урнашкан? Янцзы елгасы кайсы материкта урнашкан? 1, 2, 3. Сорау җавап юк. Евразиядә. Ялтырый сүзенең синонимы? Балкый. Дөрес, дөрес. Мәкальне дәвам ит. Карама кешенең сүзенә кара. Эшенә. Дөрес. Нәрсәдә булса иҗат итүче, уйлап табучы кеше кем дип атала? Иҗади кеше. Авторы. Автор. Үзе бер бөртек, эше 1000 бөртек. 1, 2, 3. Каяр иде бу. Татарстан, Башкортстан, Тыва булар нәрсә? Республикалар иде бу. 6 сорауга дөрес җавап бирдең син. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Афәрин. Инде икенче уенчыбыз Инзилә белән уйныйбыз. Сиңа бүген кызыл төс берәр нинди көч бирдеме? Әйе, бирде. Син безнең бүген кызыл ятны сайлаган идең. Нинди хисләр кичерәсең? Миңа бик
Ошадым да һәм күп нәрсәләр бердем. Белмәгән әйберләрне дә өйрәндем. Ярый. Хәзер мин сиңа 10 сорау яңгыратачакмын. Син аңа тиздән җавап бирергә тиеш буласың. Уйлап торырга вакыт юк. Әгәр дә ни белмисең, белмим, алга таба дип әйтәсең, ярыймы? Җавап вариантлары тәкъдим ителми бу юлы. Инзилә, син әзерме? Әйе. Ничә сорауга җавап бирермен дип уйлыйсың? 10 сорауга да җавап бирергә тырышырмын. Менә бит. 10 балның 10-сын да алам дип уйлыйм. Инзилә, хәзер тикшеребез. Беренче сорауны яңгыратам, игътибар киттек. Үткән сүзле кайсы сүз төркеменә керә? Сифат. Дөрес. Бер тәүлектә ничә сәгать бар? 24. Дөрес. Мультфильмдагы Машаның дусты кем? Аю. Дөрес. 3-не 9-га тапкырлагач ничә була? 27. Дөрес. Килиманджаро тауы кайсы материкта? Африка. Дөрес. Корку сүзенең синонимы? 1, 2, 3. Ирку, шурлау булайды ул. Җавап юк. Мәкалне дәвам ит. Аз сөйлә, күп. Эшлә. Дөрес. Хуплау яки котлау билгесе итеп кул чабу. Нәрсә дип атала бу? Алкышлар иде бу. Җавап юк. Төнлә карасаң күп була, көндез карасаң юк була. Йолдыз. Дөрес, йолдызлар. Казан, Уфа, Ижау булар нәрсә? Башкалы. Дөрес, башкалар. Афәрин, син 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә күрсәттең. Акылбатыл тапшыруының беренче этабы тиздән ябылачак. Без йомгак ясыйбыз. Бүгенге уен бик күңелле булды. Рәхмәт сезгә аның өчен. Менә инде сезнең тупланган балларыгыз сезгә киләсе этапка күчәргә мөмкинлек бирерме, юкмы икәнен турнир таблицасына күз салганнан соң белербез. Бүгенгә без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Уенга әзерләнгәндә мин бер сорауга да җавап бирмәм дип уйлаган идем. Акыл батыл шундый исем дә акыл батыл. Минемчә ул бик катлаулы сораулар булыр дип уйладым, ләкин шулай да монда килгәч бик кыен булмады. Миңа бик ошады. Бу уенда бик кызык булды. Үземне ачуланасым килә, чөнки җиңел сорауларга дөрес җавап бирмәгәнемә һәм шушы көннән соң ныграк игътибарлырак булырга кирәк дип уйлыйм.